Hava температурасы соңгы атналарда көндүздөн 30 градус ысселиктен түшмәде. Исседә төрле хроник чирләр кискенләшергә мөмкин. Бигрәк тә йөрәк кан тамыры системасы авырулары булган кешеләргә саклану мөһим. Күләгәдә булырга тырышасың, күпчелек. Су эчәсең, күләгәдә буласың. Ну, эссе көн кирәк, җәй көне эссе көн булмаса, бер дә үсми. Әйбер ниләр, яшелчәсе, бәрәңгесе, бер дә. Эссе көн кирәк. Соқнара керек. Мен ісі күндеріне бек жараттам, ісіні жараттам, зағырақ болсыны әлі. Сентябрьге хатлы шұртлай жылы қызы болсыны әлі. Мен анығы рахат. Соқлану дегенде, су ішеміз, шей ішеміз, қойнар шей ішеміз. Қорлаған жапырақлары біле, жилеклер біле. Аномальный жара болған шақта, анда в первую очередь су көбірек шерек керегінді. Қозудан наха жилек уақыты, көп кіші жилеклердері и жилекте тоже кіші көннәрдің, допустим, атеросклероз сосудов брахицефальных артерий, аларға бикте сақланырак керек в том плане, что иіліп ішлерге ярам, потому что закупорка сосудов бура, может инсульт китеріп шара может. Кояш астында узак булганнан соң башыгыз әйләнә, күңелегез булгана, йөрәгегез ешрак тибә башлый икән, бу кояш сугуның беренче билгеләре. Хәлегез кискенләшсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итегез. Эсседә туклануга да игътибарлы булыгыз. Гомумән, кызуда азрак ашау яхшырак. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.